Selam şayanlarım. Ne halsiz? Bizni sog'inirga ulgirdingizmi? Sizni kuttirib tururga bir de tilagimiz yo'q. Shunga ko'ra oldagi yarti soatni biz sizning bilan birga o'tkazishakmiz. Efirda jirli selfie. Boshlaymiz. Nihayet birinchi qorlarda yog'di. Qor bo'lmayasar vaqtlar kelib tashitdi. Ko'plarimiz endi bu tabiat ko'rinishin o'zining Instagramlarına tushirishga ulgurgandir. Onday kunlarni Instagramga kirishga qo'rqib turasың. Bütün kishi qor yog'ganini tushira aytirsin, biz Afrikada qor ko'rmay yashaganmiz. Shodliqli voqea, so'z yo'q. Lekin biz sizning bilan shu qadarli internetga kirib shumganmiz, umrimizning 3dan 1 uchun internetda o'tkazamiz. Olimlar yuqag'ina shong so'qmaydir. Shulay bit endi. Hozir bit 50 tug'an bolaning da Instagramda akkaunti bor. Şok bit bu. Bilmeyim sizin için nechikdir, benim için şok. Hozir bide, boyda bloger, bütünüsü reklama bilen şug'ullanadilar. Eng bir shiğanlardan birisi, hatta anilar bola terbetkanda de internetda o'tiralar. Bor dunyolarini unutalar. Yoring, internetdan qutulib bo'lmay. Biz hali bu temaga kerak qaytashaqmiz. Mana o'tgan atna klibini unutmadingizmi ekan? Tekshirib qaraylik hali. Qaraymiz. Rashid. Ne? Men ish bo'yicha g'ina. Burishlar bit. Yori, devam etamiz.
Аңлыйсыз микән? Була бит әнә теге олы абыйлар, апалар җыелган WhatsApp группалары. Үтерәләр дә салалар инде менә шулар. Анда бит иртән хәерле иртә, төш җитүгә ашларыгыз тәмле булсын. Кич белән хәерле кич һәм иге шиге булмаган приколлар, видеолар һәм биремнәр. Менә кем ясап утыра икән аларны? Шуны беләсем килә. Каян гына номерларны таба диген. Булдымы? Авырткан темаларыңны сөйләп бетердеңме? Әйдә, хәзер тапшыруга кайтабыз, яме? Между прочим, Рузаль үзе дә приколлар җибәрә. Синде оныткан булсаң, микрофон бар. Ярый, нәрсәдә тукталдык әле? Әйдәгез әле үткән атна биремен карыйк та, безнең моң сөюче дусларыбыз белән таныша башлыйк. Алматаның карсуы биге таулардан килә, Алматаның карсуы биге таулардан килә. Сине генә көтәм, сине генә сагынам, сине генә күрәсем килә. Сине генә көтәм, сине генә сагынам, сине генә күрәсем килә. Алматаның карсуы минем йөрәк ярсуы, Алматаның карсуы минем йөрәк ярсуы. Сине генә көтәм, сине генә сагынам, сине генә күрәсем килә. Сине генә көтәм, сине генә сагынам, сине генә күрәсем килә. Алматаның таулары, өзеләдер кайыш баулары. Алматаның таулары, өзеләдер кайыш баулары. Сине генә көтәм, сине генә сагынам, сине генә күрәсем килә. Сине генә көтәм, сине генә сагынам, сине генә күрәсем килә. Сине генә, сине генә, сине генә, сине генә, сине генә күрәсем килә. Сине генә көтәм, сине генә сагынам, сине генә күрәсем килә. Так, кемнәр безнең биремнәрне уңышлы үтәп чыкты икән? Беренче катнашучы. Икенче катнашучы. Алматаның таулары, өстә таныш баулары. Алматаның таулары, өстә кайыш баулары. Сине көтәм, сине сагынам, сине күрәсем килә. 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 Üçüncü катнашучы. Алматаны алмасын, дәмле хуш исләр сибә. Алматаны алмасын, дәмле хуш исләр сибә. Сине генә көтәм, сине генә сагынам, сине генә күрәсем килә. Сине генә көтәм, сине генә сагынам, сине генә күрәсем килә. Алматаның арсуы биек таулардан килә. Алматаның арсуы биек таулардан килә. Сине генә көтәм, сине генә сагынам, сине генә күрәсем килә. Сине генә көтәм, сине генә сагынам, сине генә күрәсем килә. Dördüncü катнашучы. Алматаның карсуы биек таулардан килә. Алматаның карсуы биек таулардан килә. Сине генә көтәм, сине генә сагынам, сине генә күрәсем
göresim kile. Seni gene kökten, seni gene sağlam, seni gene göresim kile. Dostlar, tagın bir burşuğan aybarını gene söylep keteyim indi zinhar. Siz ondılar retine kire kurmegiz, yeme. Uranda yol itip yürü ornuna telefonda oyun oynauga almıştırışlar, hem teri oralışı ornuna SMS'lar, smaylar bilen oralaşışlar turunda item. Bütün turmuş yemin yugaltalar bitalar. Şunu da itesi kile. Balalar, en güzel vakıtınızın kadirin biligiz. Balacak o sizilmi de uzıp gite. Eğinde eğlenip karasan orta kala. Balacak en bəxtli mizgil. Zinhar için turmuşni internetka alıştırmağız. Şul bəxtli mizgilge bizning topşırığımız yem üster dip ışanıp kalabız. Mine ming üster için yana jilgan klipni birgeleşip qarab o'taylik. Ketdik. Bilesizmi nega men shulay qarab turam? Chunki men yangilik yaratam. Ham o'z so'zinde turgan do'stlarni sizni aytibim. Narsaga izlashimni anglagansizdor albatta. Chunki siz ishchanlarni birimsiz qoldira olmayman. Shunga ko'ra qaraymiz, ham esda qoldiramiz. Selam Şayan TV. Menden şunday motorshir sizga birim bo'lsin. Yumg'aqlab shuni aytasi kela. İnternetda adashib yurmagiz do'stlarim. Endi videolaringizni biz mail adresida kutib qolamiz. Shulay Instagramga kirib chiqingiz, ham endi YouTube kanalini da unutmagiz. Bugunga shul, sog' bo'linglar.